Mucizali beyram aldından balalarning tilaklarini çınbarlıqqa aşırу ülkenler başqara olatırgan bir vaqtda şotlıqlı da, igilikli de, hem şol vaqtda javaplı da iş. Tilaklar şirşisi aksiyasi turunda şulay aytib bulan. Balalarga yanga yıl muhitin hem mucizaga ışanu hisin bulak ituge rayonubuz başlığı Reis Minnixanov zor ihlaslık bilen koşuldu. Ol xat yazgan balalarga bulaklarni tapşırıga kış babayı bilen qor kızın үйләренә җибәрде. Байлар сабасыннан Җамалиевлар гаиләсе Теләкләр чыршысы акциясында 3нче еллары катнашалар. Моннан алдагы елда да алар өйләрендә яңа ел кунакларын кабул иткән булганнар. Шуңа быел да әзерләнеп чыршыларны бизәп куйганнар. Елка желаний дигән сайтка кирип, инвалид балаларга бүләкләр сорый торган сайт бар. Шул сайтка кирип яздык. Менә 3нче ел язабыз инде. 3нче елга İkinci topqir indi bizga бәхет елмайды. Быел подарок сюрприз алдык. Әйе, Ландыш бу акцияга улы улы Альмир исеменнән хат язып, нәкъ сюрприз сорый. Тумыштан авыру улы улларын алар яңа елга көтелмәгән бүләк белән шатландырырга булалар. Бу тормышта тулы яшәү мөмкинлекләреннән мәхрүм 7 яшьлек Альмирга әти-әнисе, энесе, әби-бабайсы ярату, наз, кайгыртуны һәр көнне бүләк итәләр. Яңа ел бүләге ул көтелмәгән булуы белән тәэсирле. Исәннәр мисез? Исән саулы торасызмы? Менә улым, синең хатны алдык та име? Менә бер капчык бүләк белән сиңа ашыктык. Хат язганың миңа сюрприз дип. Менә уйлаштык Шави белән. Умный колонка килергә булдык. 4 яшьлек Алим да кыш бабайы белән кар кызыннан бүләкләр алды. Ул аларны шигырь өйрәнеп көткән. Җамалиевлар авыру сабыйларны шатландыру максатында оешкан бу акцияны тормышка ашыручыларга зур рәхмәтле. Андый сабыйлар даими ярдәмгә мохтаҗ бит. Балаларның, инвалид балаларның күңелләрен күргән өчен җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Бу акция бик кирәкле бер дип саныйм. Кая икәнбезең? Монда икән кызым, ай кызым. Яңа еллар белән сине. Менә сине хатны алдык та. Хатны алдык та. Юлга чыктык кызым менә. Син инде шундый бер таинственный подарок сораганың. Уйладык та кыша бел кар кызым белән без умный колонка бирергә булдык сиңа. Иске Икшермә авылында гомер итүче Минибаева Илмира ялгызы 4 бала үстерә. 10 яшьлек кызы Нәргизә кыш бабайга хат язып, сюрприз бүләген көтә. Хорошо на Новый год. Ёлка, песня, хоровод. Я люблю его встречать и подарки получать. Абыйсы Нариманга исә бүләкне шигырь сөйләп аласы булды. Пушкин, лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь над Вьетнамом и днем и ночью. Кот ученый все ходит по цепи кругом. Әниләре Илмира ханым яңа ел бүләкләре белән сабыйларын сөендергән өчен җитәкчеләргә ихлас теләкләрен җиткерде. Аның кызының зур хыялы диңгез күрү. Алар аның да чынга ашуына ышаналар. У меня 4 детей. Старшая дочь Зухра в Санкт-Петербурге живет. Сын есть, 19 лет, в колледже обучается последний год. Сын в 9 классе Нариман и Наргиза в 3 классе. Вот. Самое большое желание наше было съездить так-то на море, но в этот раз загадали желание сюрприз. И вот получили сюрприз. Спасибо всем большое, что приехали так, поздравили, вручили подарки. С Новым годом! Да, всех мы поздравляем с наступающим Новым годом. Всех с праздником. Байлар сабасыннан Раяз Насыбуллинның теләкләр чыршысына язган яшерен теләген республика рәисе Рөстәм Минниханов чынга ашыра. Исәнмесез? Бәйрәмнәр белән сезне. Рәхмәт. Ой, Аяз ул нихәлләрдә, Гөлнара кызым нихәлләрдә. Ул нихәлләрдә. Бәйрәм белән сез барыгызны да. Эй, менә хат алдык да. Килдек менә йөгереп. Нәрсә сорадың әле улым син? Телескоп. Ай, менә шуны шәттек тә тоттык та җыгырдык менә бетербез бергә. Тизрәк булырга дип тизрәк дип ап килдек бит әдә бүләк итик әле шуны әйдә гүзәл бүләк итик әле. Ай, рәхмәт, каралы шуны. Әтиңә тоттырып еме? Әтиң белән ашырсыз. Ай.
Әйе, Раяз нәкъ менә телескоп сорап хат язган була. Саба урта мәктәбенең 1-нче сыйныфында укучы малай әйләнә-тирә мөхит дәресен бик яратып үзләштерә. Аның өчен күк йөзе, җисемнәре, йолдызлар серле бер дөнья. Кызыксынулары планеталар тирәсе белән бәйле. Шуңа да әтисе белән тизрәк бүләк телескопны ачып җыя да башладылар. Раяз һәм аның әтисе Аяз, әнисе Гөлнара, республика рәисе Рөстәм Миннехановка бик рәхмәтлеләр. Теләкләрне тели белгәндә алар чынга ашканына хәзер инде чын ихлас ышандылар. Шәмәрдәндә гомер итүче Ирүзә Алмаз Солтангәрәевләр гаиләсендә 5 кыз үсә. Иң олысына 7 яшь, кечкенәсенә 1 генә ай әле. Олы кызлары Риналия акциядә катнашып, үз теләген язып калдыра да инде. Аның хыялын, сюрприз бүләкне исә район башлыгы Рәис Миннеханов үти. Кыш бабайы кар кызы Солтангәрәевләргә килеп, сабыйлар күңелен күрде. Риналиягә акыллы колонка, сеңелләренә курчак, өстәл уеннары, татлы күчтәнәчләр тапшырылды. Лесхоз авылыннан Миңнемулиннар гаиләсе дә яңа ел кунакларын өйләрендә зарыгып көтәләр. 4 яшьлек Камил бигрәк тә. Әнисе Әдилә улы исеменнән теләкләр чыршысы акциясында катнашып хат яза. Камилның хатын алдык та беләйме? Шундый машина күтәреп, шундый машина сораган булган икән. Кышка күтәреп килеп җитте булып. Әйе, кыш бабайына Камилнең хаты барып җитә һәм аның теләген чынга ашырып Mercedes электромобилен район башлыгы Рәис Миннеханов бүләк итә. Һәм Камил аның тирәсендә бөтерелә дә башлады. Әнисе тизрәк кулына кайчы алып тартманы ачарга кереште. Бу мизгелләрдә Камилнең шатлыгы эченә сыймады. Менә кая ул ихлас, сөенү, бәхетле мизгелләр. Камил машинасын шул хәтле яратты. Аны тизрәк җыеп, утырып йөрисе килде. Көпчәкләрен, рулен үзе урнаштырырга тырышты. Эченә кереп утырып, кузгалгандай да итте. Малай кеше шул. Ни дисәк тә, техника җанлы. Кыш бабайы белән кар кызы, әнисе Әдиләгә дә татлы күчтәнәчләр тапшыргач, юлга кузгалдылар. Аларны әле тагын нәни дуслары көтә бит. Балаларның бала-чага бәхетле һәм куанычлы, ә безнең күкләребез аяз, илебез тыныч булсын. Бу һәркемнең теләге.